Артығызда тақын алдыңызда шықыр! Бәрәкәтсіз никах, жимішсіз бұлар! Аяз Гыйләҗевнең 3 җир әсәрендә төп герой Мирвәли язмышы, аның хис кичерешләре сурәтләнә. Көмә хуҗалыклар төзелгән чорда байлыгын тартып алудан курыккан Мирвәли бар милкен яндырып авылдан чыгып китә. Тормыш иптәше Шәмсигаян белән Мирвәли гомер буе туган җирләрен сагынып, шул ук вакытта кайтып, авылдашлары белән очрашудан куркып яшиләр. Мирвәлинең карт чагын уйныйм инде мин. Бу образ бик авыр, моның өстендә күп эшләргә кирәк. Сәхнәдә генә түгел, өйдә дә күзгә карап, һәрбер мимикаларны, тавыш алымнарын эшләргә кирәк. Яшьләр дә күбрәк карасын ие, чөнки хатын кызга да ихтирам булырга кирәк, ихтирамлы булырга кирәк, аларны сөйә белергә кирәк. Һәрбер рольдә ашарга, спектакльдә уйнарганда бик авыр. Аны инде башта спектакльнең эчтәлеген өйрәнергә кирәк, аннан соң язучы бу образ белән нинди нәрсә әйтергә теләгәнне уйнап чыгу өчен әлбәттә бик авыр. Аның өчен спектакльләрдә һәрбер репетицияләрдә катнашырга кирәк һәм үз ролеңнең эчтәлеген белеп, шуны ничек тә башкарып чыгарга кирәк. Авыр әлбәттә уйнарга. Өлкән яшьтәге Мирвәлине Булат Хайретдинов олыгайган Шәмсигаянны Гөлнар Фәрхетдинов уйнады. Мирвәли белән Шәмсигаянның яшь чакларын Айнур Латыпов белән Гүзәл Ялалова күрсәттеләр. Гүзәл өчен бу дебют, Айнурның бөтенләй үзешчәннәре белән сәхнәгә чыкканы бар иде инде. Тамашачылар спектакль барышында үзләре өчен тагын бер артистны ачты. Район мәдәният йортында тавыш операторы булып эшләүче Илшат Галиев спектакльдә автор сүзләрен җиткерде. Бу әсәрне күрсәтеп, тамашачыны нәрсәдә белән булса да тәэсир итеп, аны ничек тә булса тәрбиялисе киләдер. Комедия гына куеп, мин халыкның күңеленә үтеп керә алырбыз дип уйламыйм. Мин үзем гомумән комедиядан көләсең дә кайтып китәсең, әмма драма яки трагедия яки шундый язмышларны, авыр язмышларны күрсәтеп, без халыкны тәрбиялибез. Халык театры коллективы бик көчле дип әйтәм. Даже профессионал театрлар дәрәҗәсендә уйныйлар. Һәм инде бу спектакльдә һәрбер үзе башкарган рольләрне һәрберсе дә бик тырышып, җиренә җиткереп, язучы таләп иткәнчә уйнарга тырышалар. Үзебезнең егетләр, үзебезнең кызлар уйный. Мин инде шул кадәр тормышчан итеп алар образларын тудырдылар. Мин әйтерсең шушы заман һәм шушы сәхнәдә артистларыбыз кичергән кичерешләрне кичереп утырдым. Тормышчан булуы, кешеләрнең психологиясына корылган, алай гына да түгел, илебезнең тарихына бәйле булган бу вакыйгалар минемчә бик күпләрнең шәхси тормышына кагыла. Һәм инде аның чишелеше, аның финал өлеше, һәм гомумән спектакльдә әйтергә теләгән язучының әйтергә теләгән фикере безнең һәммәбезгә дә олы сабак. Мөслим халык театры спектакльләрен тамашачылар көтеп ала. Мөслимнеке булган өчен генә түгел, рольләрен күңел биреп, профессионалларча башкарганнары өчен үз итә аларны халык. Егет-кызларга Мөслим театрын республика дәрәҗәсендә танытырга язсын иде. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.